Яңалыклар чыгарылыш үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Милек салымын түләү өчен 22 көн вакыт калып бара. Салым инспекциясында бүген ачык ишекләр көне узды. Коммуналчылар арасында көрәш кызаны өчен энтузиаст идарә итү компаниясына карата эштәлеге уңай булмаган листовкалар таратыла башлаган сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Тәҗрибә уртаклашу максатына шәһәребезгә Свердловск өлкәсеннән вәкилләр килде. 2013 елдан бирле Чаллы бу төбәктәге мәктәпләр өчен методик үзәк санала. Милек салымнарын түләү срогы тамамланырга 22 көн вакыт калды. Исәпләнгән сумманың 33% бюджетка килгән инде. Бүген Чаллы салым инспекциясе бөтен Россия акциясына кушылды. Шәһәрдәшләр өчен ачык ишекләр көне узды. Чаллылардан инде сораулар борчый. Гүзәл Габдуллина материалында. Салым түләү срогы тәмамланганчы вакыт аз булган сайын инспекцияда халык күбрәк ди инспекторлар. Бүгенге көндә барлык салым белдерүләре җибәрелгән инде. Чаллыда 88 мең физик зат электрон почташа хәбәр алды. Шәхси кабинетка керү мөмкинлеген алу өчен исәпкә куелу урыннарына карамастан салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бары паспорт һәм ИНН гына кирәк. Моны дәүләт хезмәтләре сайтында да эшләргә була. Салым түләүчеләр сервисның уңайлыгын бәяләп өлгерде инде. Шәхси кабинет буенча алабыз, үдәмнәрне бик җайлы, бик удобно. Аннан соң шуның буенча да түлибез. Глюзя Камалова 1 ел элек шәхси кабинетта теркәлгән, ләкин барыбер инспекциягә мөрәҗәгать итәргә туры килгән. Ну вот неудобно то, что квитанции там нет, только уведомлений. Я теперь за квитанцией вынуждена прийти в налоговую. Вот это меня не устраивает. Там сумма указана, но там нужен штрих-код, чтобы оплатить. А в уведомлении штрих-кода нет. Белгечләр аңлатканча, тәҗрибәсе аз булган интернеттан файдаланучылар арасында мондый проблемалар еш туа. Шәһәрдәшебез очрагында менюда квитанция формалаштырасы булган. Тагын бер еш туа торган проблема чаллылар үзләренең логиннарын һәм парольләрен оныта. Моның өчен инспекциягә тагын бер кат килергә кирәк иде. Әмма хәзер бу проблеманы хәл иткәннәр. С 2017 года у нас в этом сервисе доступна функция восстановления пароля с помощью электронной почты. То есть при своей первичной регистрации налогоплательщик может сразу зайти во вкладку «Профиль», ввести адрес электронной почты, сохранить эту настройку и уже в последующем, не посещая налоговую инспекцию, восстанавливать пароль, также не выходя из дома в режиме онлайн. Шәхси кабинет кулланучылары почташа хәбәр алмый, әмма электрон сервиста теркәлмәгән килеш почташа хәбәр алмаучылар да бар. Бу почта эшчәнлегенә бәйле. Монда очракта салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Коммуналчылар арасында конфликт киерен көтү сала. 18-нче комплекстагы йортларда энтузиаст оешмасын каралтучы листовкалар таратканнар. Идарә итү компаниясендә андагы мәгълүмат ялган булуын әйтәләр. Исегезгә төшерәм. Ремжилстрой компаниясе Мәскәү структураларына сатканнан соң шәһәрдәшләр энтузиаст карамагына күчү теләген белдерде. Йортларда җыелышлар үтте. Энтузиаст листовкаларны нәкъ шушы хәл белән бәйлиләр. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжеты. Энтузиаст идарә итү компаниясе турында дөрес булмаган мәгълүмат тараталар ди оешма юристы Илнар Җиһангиров. Листовкалар 18-нче комплекстагы йортларда барлыкка килгән. Анда яшәүчеләр Ремжилстрой идарә итү компаниясеннән энтузиаст карамагына күчмәкче. Листовкадагы сүзләр берсе дә дөрес түгел, бернинди тариф күтәрелү, андай әйберләр булмый. Без эшлибез городской тарифлар белән. Энтузиаст идарә итү компаниясе карамагында 29 йорт. Сан артырма, моны шәһәрдәшләр үз теләге белән хәл итәргә тиеш. Компанияны каралтучы листовкалар белән ТОС рәисе Владимир Соун да таныш. Аның сүзләренә караганда, мәгълүмат дөреслеккә туры килми. Энтузиаст үз эшен яхшы башкара дигән фикердә шәһәрдәш. Все коммуникации – это ее работа. Поддерживать их в исправном состоянии. И, конечно, чистоту, порядок. Если бывают какие-то, значит, у нас, аварийные ситуации, вдруг протечки, там моментально появляется бригада, которая устраняет все это. И я не слышал, и ко мне никто не обращался никогда, чтобы что-то было сорвано. Идарә итү компанияләренә кагылышлы мәсьәләгә карата шәһәр мэры да үз фикерен белдерде. Бу атнада узган шәһәр советы утырышында ул закон үтәлеше бозылган чакта прокуратура читтә калмавын әйтте. Әлегә бу орган тарафыннан әлегә хакта бернинди документ та юк. 18-нче комплекста хәзер тавыш бирү нәтиҗәләрен барлыйлар. Шәһәрдәшләр Чаллы компаниясе энтузиастка күчү-күчмәү яки элекке хезмәт күрсәтүче компания Ремжилстрой карамагында калу-калмау мәсьәләсен үзләре хәл итәргә тиеш. Нәтиҗәләр ноябрь ае ахырында билгеле булачак. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
4 ноябрда шәһәрдә шикәр ширин кисәтү мөмкинлеген игълан ителде. Ул 14 ноябрда бөтен дөнья диабетка каршы көрәш көне белән төгәлләнәчәк. Шул көнне организмдагы шикәрне тигезләүче инсулин даруы уйлап табылган. Бу көнгә Чаллыда шикәр шире белән 17 меңгә якын кеше исәптә тора. Баш эндокринолог әйтүенчә, бу күрсәткеч елдан-ел артып бара. Шуңа күрә кан басымы югары, гәүдәсе таза булган кешеләр даими табибларга күренеп торырга тиеш. Бик күп авыру очраклары диспансеризация вакытында ачыклана ди табиблар. Настораживает то, что многие не знают и приходят довольно запущенными, уже с какими-то осложнениями. Поэтому нужно собой заниматься, надо заботиться о себе. Нужно обязательно делать физкультуру, потому что движение снижает сахар, даже если он есть и он высок. И сохраняет здоровье, правильно питаться. Чаллыда кызамыкка каршы вакцинация дәвам итә. Бу Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгы. Мәгълүм булганча, бездә октябрь аенда 5 кызамык очрагы теркәлде. 4 бала һәм 1 олы кеше авырдылар. Хәзер алар яшәгән йортлардагы кешеләргә балалар бакчаларында кызамыкка каршы прививка ясала. Челнинский известия газетасы хәбәр итүенчә, Чаллының балалар поликлиникаларына 10 мең ярым доза вакцина кайтарылган. Зурларга килгәндә кызамык белән авырмаган, булачакта прививкасы булмаган кешеләргә хәзер прививка ясатырга киңәш ителә. Я думаю, что в этом случае корь это все-таки живая вакцина, да, и чтобы не вызвать никаких отрицательных действий у беременной женщины, сдать на титры антител ребенку и маме, учитывая возраст ребенка. Тәҗрибә уртаклашу максатына шәһәребезгә Свердловск өлкәсенә вәкилләр килде. 2013 елдан бирле Чаллы бу төбәктәге мәктәпләр өчен методик үзәк санала. Кунаклар 29 гимназиядә булдылар. Көнбагышка балалар бакчасында эш алымнары белән таныштылар. Свердловск өлкәсе милли мәгариф белгечләре белән хәбәрчебез Ләйсән Ханова очрашты. Күрәсез Туфан Миннуллинның өзенең кигән күзлеге, аның күзлекләре бик күбейде дияргә апай. 29 гимназиядә танылган шәхес Туфан Миннуллинның тормышына һәм иҗатына багышланган музей әле яңа эшли башлаган. Свердловскидан килгән татар теле укытучылары экспонатларны кызыксынып күзәтте. Гимназиядәге башка казанышларда аларны битараф калдырмады. Алар безгә инде 3 ел элек килгәннәре бар. Бүген без аларга күрсәттек ачык дәресләр фрагментларын, мастер-классларны, һәм инде үзебезнең төрле чараларыбызны. Свердловский өлкәсендә бүгенге көндә 18 этномәдәни мәктәп бар. Аларда татар теле атнасына 3 сәгать укытыла. Чаллыга килеп татар гимназиялары тәҗрибәсен үзебезгә алабыз. Яңа эш алымнары турында беләбез диләр кунаклар. Авылларыбыз рус авыллары ортасында урнашса да инде шушындай туган телебезне саклауга үз гомерләрен багышланган алдынгы укытучыларыбыз бар. Менә шулар аркасында инде безнең татар теле сакланып килә әлеге көндә. Ләкин инде бөтен җирдә була торган хәлләребез дә бар инде, чөнки татар мәктәпләрен, рус мәктәпләренә кушу күренешләре дә булды. Чаллы белән Свердловск өлкәсе арасында хезмәттәшлек инде 5 ел дәвам итә. Төп максат милли мәгарифне үстерү, телебезне саклау һәм ул бүгенгәчә шактый нәтиҗәле тормышка ашырыла. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Иртәгә энергетик мәдәният сараенда көндезге 11-дә Ак таяк айлыгына багышланган концерт оештырылачак. Бүгенге көндә күрмәүче шәһәрдәшләр саны 700-гә якын. 15 октябрьдә халыкара сукырлар көне. Шул уңайдан Чаллыда ел саен ай дәвамында инвалидларга багышланган чаралар уза. Түгәрәк өстәлләрдә күрмәүче шәһәрдәшләрне борчыган проблемалар буенча фикер алышалары, кул эшләнмәләреннән күргәзмәләр оештырыла. Айлыкка нәтиҗә булып хәйрия концерты уза. Сәхнәдә күрмәүчеләр чыгыш ясаячак, керү бушлай. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. — 10 и 11 ноября обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан». Центр занятости населения проводит ежеквартальный мониторинг численности работников предпенсионного возраста. Работодателям необходимо направить сведения по установленной форме не позднее 30 числа последнего месяца квартала.